mında. Mına hazır azraq jergesingä mında şaqama. Mana şol indi. Yurtның подвалына су кіру хакында бу йортта яшәүчеләр берничә тапкыр район инженерлык шелтәрләренә дә, торак миликчеләр ширкәтенә дә хәбәр иткәннәр. Әмма нәтиҗәсе генә күренми. Безнең иҗат төркеме барган көнне дә йортның подвалындагы су шул килеш иде әле. Yozga başlangıçta kor iri başlağı bilen su tula indi gel. Xadir de yüzüp girmeyeli bir ay mene xadir gel. Tiriyan çıkır özügüzde korap çıktığız indi. Суның подвалга кирү сәбәбен йортта яшәүчеләр төрлечә аңлаталар. Беренчедән, йортның атмосферасы бөтенләй юк. Икенчедән, түбәдән төшкән сулар турыдан-туры йортның нигезенә агып төшә. Суга агу өчен торбалар да урнаштырылмаган. Байтактан төзекләндерү эшләре дә үткәрелмәде диләр әлеге йортта яшәүчеләр. Ремонт yasalmağına da indi 30 yıldan ortak. Bir remont kurgen iyi tugulinde, dom tugulinde. Neler yok inde ya, atmosfera yok inde. Şundan tula, şu bütün türlük dom tugulinde bu. Şakırtta kişiyenek ıslankılar bilen, pompa bilen ezrak soğurttular da bir 15-20 minut pompa yanıp çıktı deyip koyup gittiler. Şundan sonra izleri de yok. Şundan sonra izleri de yok. Endi koşanlardan biri eğitip qarıyıp da tığnamıylar adar bizni. Подвалга кергән су кайбер урыннарда җиргә сеңә башлаган. Йортта яшәүчеләр бердән бер көнне йортыбыз ишлеп төшмәсә ярар иде дип борчылалар. Подвалдан менгән артык дымлы һава исе өйләргә дә керә башлаган. Әмма аларның борчылуын күрүче дә, зарларын ишетүче дә юк. Халыкта балык башыннан ширей диләр. Әмма койрыктан башланган ширекнең дә бер көнне башка барып җитәчәге көн кебек ачык югыйса. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.